Дуслар, кемнәр яза анда полуфабрикат барыбер ир ризыгына җитми инде диеп, кемнәр яза робот-пылесос барыбер кул белән юуга җитми инде диеп, һәм башкасы, һәм башкасы. Беләсезме, үзең салган ипи дә тәмлерәк. Әле более того, мин сезгә әйтәм, аңа өстәбәйме, үзең тарткан он тәмлерәк. Үзең көянтә чиләк асып, үз авылыңның чишмәсеннән алып кайткан судан да тәмлерәге юк. Бернинди нарзаннарың да кирәкми анда, ессентукиларың бер читтә торсын, шулай бит. Ну, хатын-кызның да хакы бардыр әзрәк ял итәргә, цивилизациянең мөмкинлекләреннән файдаланырга, ничек уйлыйсыз? Әйдәгез, керләрне асып, инешкә төшеп чайкыйк, алайса экологически чиста яшисебез килсәк, атланып йөри башлыйк, машиналарга утырмыйк һәм башкасы. Мин, конечно, хәзер утырыр инде, мин артыкка китте, ләкин бер әйберне җиткерәсем килә минем сезгә. Әйдәгез, менә теге элекке заманнардан калган иргә табыну инде, үзем баскан камыр булсын, үзем ниткән, үзем үстергән яшелчәләр булсын, һәм башкасы түгел. Главное, ирегез белән кети-мети уйнарга хәлегез булсын. Хөрмәтле хатын-кызлар, менә бу мәсьәләдә без алыштыргысыз булырга тиеш, минем фикеремчә.